الحمد لله الحمد لمن قدر خيرا وقبالا والشكر لمن صور حسنا وجمالا فرد صمد عن صفة الخلق بريء رب أزلي خلق الخلق كمالا بالمجد وبالجود وبالجد تجلى ما مال عن العدل ولا نال ملالا ذو القوة ذو الطول وذو الفضل مليك ما دوحت الأرض جنوبا وشمالا لا شبه ولا مثل ولا كفو لمولى لا ولد لا والد لا غم وخالا لا ضد لمن لا ضد ولا ند ولا حد لربي الآن كما كان ولم يلق زوالا لا مثل لمن صور مثلا ونذيرا من قال سوى ذلك فقد فقد قال محالا لا قبل ولا بعد ولا وقت زمانا لا مانع لحاجة لله تعالى أرسلت إلينا نبيا عربيا للحق هداه وللشرك أزالا يا ربي أنلنا وأنلهم برضاك بالبيت ومن حج ومن حل حلالا إياك طلبنا ولنعماك سألنا تالله وبالله لمن خاب سؤالا الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله والصلاة والسلام على أشرف خلقه وأكرم عباده محمد ابن عبد الله صلى الله عليه وسلم وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Безне Аллаһ һидаяткә күндергән, күңелләребезгә иман нурын иң зиннәтле нәрсә итеп урнаштырган Аллаһ Субхана ва Тәгаләгә хәмд сәнә мактауларыбыз булса иде. Һидаят юлын, мәчет юлын, тәүфик юлын таба алмаган булыр идек, әгәр дә Аллаһ Субхана ва Тәгалә күңелебезгә шушы һидаятны күндермәгән булса. Пәйгамбәребез Мөхәммәд Мустафа саллаллаһу алейхи ва сәлләмгә, аның әһле бәйтенә, сахабәләргә, табигыйн, табгы табигыйннарга, Газиз болгар бабаларыбызга, бүгенге көнгә кадәр дин исламны без, безгә ирештергән, күз нурларыннан да артыграк саклаган газиз әби-бабайларыбызга, әти-әниләребезгә һәм дә туган кардәшләребезгә булса иде. Гөселләнеп, тәһарәтләнеп, өстебездәге булган фарызыбызны үтим дигән ният белән, Фәсгау илә зикрилләһи, Аллаһының зикренә ашыгыгыз, котылуга ашыгыгыз дигән әмергә буйсынып, Аллаһының йорты мәчеткә, шушындый күркәм мәчеткә килгән газиз кардәшләрем, Әссәламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуху. Мөбарәк булсын җомгаларыбыз. Аллаһ субхана ва тааля кабуллардан кылсын. Ас-салаватул хамсу вал җумгату иләл җумга ва рамадану иля рамадана мукаффиратун лима байнахунна иза җтунибатил кабаир. Биш вакыт намаз аралары, җомга белән җомга арасы, Рамазан белән Рамазан арасы, Бәндә әгәр дә олы гөнаһлардан саклана торган булса, вак гөнаһларын Аллаһы Тәгалә үзеннән-үзе юк итә, диде. Шуның өчен аның шарты бар, намаз укырга кирәк, җомгага җөрергә кирәк һәм дә гаетләрдә катнашырга кирәк. Әлхәмдүлилләһ, бөтен эшебезне ташлап, шушы мәчеткә килдек. Бигрәк тә Мөхәррәм ае башы алдыннан, Яңа ел башы алдыннан, 1441 ел алдыннан килдек. Хаҗдан кайтучылар, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, сөенеп, шатланып кайттылар. Әйе, кайттылар, үзләренең туганнарына, кардәшләренә шушы күркәм булган сәфәрләре турында сөйлиләр, кызыктыралар. Аллаһы Тәгалә киләчәктә дә бара алмаган кешеләргә хаҗга барырга насыйп әйләсен. Инде үзебез дә монда, әлхәмдүлилләһ, бик күркәм генә гаетләрне үткәрдек, корбаннар чалдык. Аллаһы Тәгалә хаҗларыбызны, корбаннарыбызны кабул кылса иде. Яңа ел алдыннан, яңа ел алдыннан бәндә үзенә хисап ясый. Нәрсәләр эшләдем? Әйе, нинди эшләр эшләргә өлгермәдем? Күпме табыш булды, күпме югалту булды. Ләкин, мөхтәрәм газиз кардәшләр, без бүген менә шушы актык елның 1440 елның көнендә яңа елга аяк басканчы шөкрана кылырга тиеш. Әлхәмдүлилләһ, исән булдык бит. Күпме изгелекләр эшләдек, күпме изгелекләр эшли алмадык дип адәм баласы үз-үзенә хисап кылырга тиеш. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дөньядан үткәннән соң, әйе, шактый гына вакыт, бер 17 елга якын вакыт, Ие, мосылманнар хисапсыз, ягъни еллары юк иде, нинди елдан башларга? Шунда киңәшләштеләр, әйдәгез, үзебезгә бер елдан башлыйк. Кайсы елдан башлыйбыз дигәндә, Гомәр Гомәр разияллаһу анһу вакытында, Абу Бәкер разияллаһу анһу вакытында шул вакытны фикергә килделәр. Без дә бер елны үзебезгә табыйк. Кайбер кеше тәкъдим итте, әйдәгез без христианнар шикелле, без шушы насаралар шикелле пәйгамбәребезнең туган елында, алар бит Гыйса галәйһиссәламнең туган елында башлыйлар иде, без дә пәйгамбәребезнең туган елына башлыйк диделәр. Юк, кабул итмәделәр, чөнки бу насараларга ошау булыр иде. Әйдәгез, алай булгач, пәйгамбәребезнең вафат булган көненнән башлыйк диделәр. Юк, кабул итмәделәр, чөнки шушы елны искә төшкән саен ниндидер бер хәсрәт, бер кайгы килер күз алдыбызга диделәр. Нәрсәдән башларга соң дигән вакытта тәкъдим булды, әйдәгез без шушы Мәккәдән Мәдинәгә һиҗрәт кылган вакытны алабыз диделәр. Күп кеше шуны кабул иттеләр. Һәм дә үзе бер фәлсәфи яктан да, бу рухи яктан да бер яңалык булды. Нигә дисәгез, шушы Мәккәдә намазны кача-кача гына укыдылар. Шушы Мәккә кәферләреннән күпме авырлыклар күрделәр. Исламга күпме шунда һөҗүм булды, күпме җәза чиктеләр. Шушы Мәдинәгә күчкәннән соң, Мәдинәи Мөнәвәрәгә күчкәннән соң, кычкырып азан әйтелә башлады, ачыктан-ачык намаз укыла башлады. Һәм дә безнең шушы Мәккәдә качып укыган, намазыбызны качып укыган яки кайбер кеше укый алмаган вакытлар бөтенләй хисапка да кермәде. Карагыз нинди хикмәт. Адәм баласы әгәр дә намазын башлап җибәрде икән 40 яшьтә, 40 яшькә хәтлек намазны белмәде, сәҗдәне, гыйбадәтне белмәде. Әгәр дә 40 яшьтә Аллаһ Тәгалә тәүфик биреп намазга басты икән, белегез, аның менә туган көне шуннан башлана. Шушы 40 яшькә хәтлек үткән гомерләре гыйбадәтсез, намазсыз үтте. Әйе, ул, ул хисапка керми. Менә шушы намаз 40 яшьтән соң башлаган тормышы, әйе, намазлы тормышы хисапка керә. Шуның өчен дә без дә, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, Күпме генә мин мосылман дип йөрсәк тә, күпме генә мин татар дип йөрсәк тә, мин үзбәк, мин таджик дип йөреп тә, мин Кавказдан шундый гордый горец дип йөреп тә, әгәр дә намаз булмаса, ул вакытны безнең яшәешебез бушка китә торган була. Шуның өчен 1441 елның алдында торабыз. Яңа айны күргән вакытта Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм дога кыла иде. Яңа айны хиләл дип атала. Ике-өч көн, менә инде күзгә күренә торган ай, ул хиләл. Пәйгамбәрбез шушы айны күргәч дога кыла иде. Аллаһумма ахиллаху алейна бил амни вәл иман, ау бил юмни вәл иман, вәс саламати вәл ислам. Рабби ва раббука Аллаһ, хилалу рушдин ва хайрин. И Раббым, шушы яңа, яңа килә торган ай, Яңа килә торган ел, бәрәкәтле, иминлек белән килә торган ай, еллар булса иде. Рабби вә Раббука Аллаһ, и ай, синең Раббың да Аллаһ, минем дә Раббым Аллаһ. Хәләлү рушдин вә хайрин, изгелеккә, тәүфикка китерә торган ай булса иде, дип дога кыла торган булганнар. Без дә яңа айны, яңа елларны каршы алган вакытта үзебезгә дога кылырга тиеш. И Раббым, шушы киләчәк айларда, киләчәк елларда тәүфик бирсәң иде, гыйлем бирсәң иде, һидаятькә күндерсәң иде, тагы да ихласымны арттырсаң иде, дип Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиеш. Кечкенә вакытта өйрәткәннәр иде әби-бабайларыбыз, ай күргән вакытта. Ай күрдем аман белән, авызым тулды иман белән, шушы айларда җан бирсәм, ал илаһым иман белән. Карагыз, 8 яшьлек, 5 яшьлек бала нәрсә ди? Шушы айларда җан бирсәм, ал илаһым иман белән. Шуның өчен дә без белмибез, менә мәчеттән чыккач исән калабызмы, юкмы? Өйгә кайтып керәбезме, юкмы? Өйдән чыгып киткән вакытта мәңге саубуллашкан шикелле саубуллашып, кайткан вакытта әле яңа күргән шикелле хәерләшергә тиешле булабыз. Чөнки һәрбер нәрсә Аллаһның кулында. Ләкин кайбер вакытны без сүгәбез. Сүгәбез замананы, сүгәбез хуҗаларны. Әйе, менә замана шулай булды, тегеләй булды. Әйе, әгәр дә менә безнең бабаларыбызның заманалары шулайрак иде. Әйе, бүген без бер нәрсәне дә сүгергә хакыбыз юк. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва сәлләм әйтте: "Ла тасуббу дахр ва ла тасуббул мулук". Фа инни дахру укаллибу ләйләһа ва наһараһа. Беркайчан да заманны сүкмәгез. Чөнки заманны китерүче мин үзем, диде Аллаһ Тәгалә әйтә. Заманны китерүче үзем. Айдан соң кояшны, кояштан соң йолдызларны, җәйдән соң көзләрне, көздән соң кышларны, кыштан соң матур язларны, язлардан соң җәйләрне, көннән соң төнне китерүче кем? Аллаһ Тәгалә. Әгәр дә заманны сүксәк, замана шулай булды дип әйтсәк, ул вакытны Аллаһны сүккән шикелле булабыз. Патшаларыгызны да сүкмәгез, хуҗаларыгызны да сүкмәгез. Чөнки кама такунну ювалла алейкум, сез үзегез ничек булсагыз, сезгә шундый түрәләрне, сезгә шундый патшаларны да җибәрермен дигән хәдис бар, мөхтәрәм җәмәгать. Әйе, нәс кемне сүгергә кирәк икән соң? Кемдә гаеп эзләргә кирәк икән соң, җәмәгать? Гаепне үзебездә эзләргә кирәк. Кайбер кеше Нинди генә булса да бер хәсрәткә, кайгыда, мәшәкатькә, ниндидер авырлыкка килсә, әй, теге бәдбәхет шулай булды, теге генә шулай итте, теге кеше менә монда таягын куйган иде, шуның өчен җыгылдым, тегеләй болай. Юк, җәмәгать, һәрбер нәрсә үзебезгә кайтырга тиеш. Ниндидер бер авырлык килгән булса, белегез, үзебезнең гөнаһ шомлыгыбыз, үзебезнең ниндидер Урысча әйтмешли, недочетыбыз. Икенче бер хәдистә пәйгамбәребез әйтә, әгәр дә атыгыз тибенсә дә, хатыныгыз тыңламаса да, атыгыз, хатыныгыз гаепле түгел, үзегездә кимчелек бар. Аллаһ белән ике арагызны дөресләгез, диде. Аллаһ белән ике арагыбызны дөресләп, тәүбә кылып, Аллаһ Тәгалә кушканча яшәп, вакытында үзебезнең фарызларыбызны үтәсәк, ул вакытны Аллаһ Субхана ва Тәгалә безгә һәрбер эшебезне дә дөресли. Бүген җөмһүриятебездә дә, шәһәребездә дә бәйрәм. Әйе, әлхәмдүлилләһ, һәрбер көнебез безнең өчен бәйрәм, җәмәгать. Әйе, һәрбер көн аль-йәүму лана гыйдун ва гадан лана гыйд ва кулла йәүмин ла нагсилаһу фихи фахуа лана гыйд диде Али радиаллаһу анһу. Гает көнне каткан ипи каршында утырган вакытта сахабалар сорыйлар, сез ничек? Бүген бәйрәм, ә синең каршыңда Каткан ипи дигән шикелле, шул вакытны Гали разыяллаһу ганһу әйтте, мосылман кеше өчен һәрбер көне бәйрәм булырга тиеш. Әгәр дә гөнаһ кылмаса, Аллаһ кушканча яшәсә, аның һәрбер көне бәйрәм. Карагыз җөмһүриятебезне, нинди күркәм җөмһүриятебез. Карагыз, карагыз шәһәребезне, нинди күркәм шәһәребез. Кайбер вакытны чит илдән кайтып, үзебезнең шәһәребездә җөргән вакытта ышанмыйсың да, неужели это мой город? Какой прекрасный город. Әллә кая эзлибез рәхәтлекне. Рәхәтлек монда икән. Ул безнең ватаныбыз. В родину не выбирают, урысча әйтмешли. Шуның өчен дә шөкрана кылырга кирәк. Ва ин шакартум ла азиданнакум, ва ин кафартум инна газаби ла шадид. Мин биргән нигъмәтләргә шөкрана кылсагыз, мин сезгә арттырып бирермен нигъмәтемне. Әгәр дә булган нәрсәне дә юк дип әйтсәгез, минем газабым бик каты, диде Аллаһ субхана ва тааля. Абу Бәкер разияллаһу анһуны вали итеп сайладылар. Бүгенге көндә вот выберите меня, выберите меня дип җөрмәделәр, бәлки шушында мусульманнар иң лаеклы кешене, э, Аллаһ Тәгаләдән куркучы, гайрәтле кешене вали итеп сайладылар да, һәм дә Абу Бәкер разияллаһу анһуның әйткән сүзләрен сезгә искә төшерәсем килә. أيها الناس فإني قد وليت عليكم ولست بخيركم فإن أحسنت فأعينوني فإن رأيتموني على حق فأعينوني وإن رأيتموني على باطل فسددوني Абу Бәкер разиаллаһу анһу сөйли, минбәрдән сөйли мусульманнарга сайланганнан соң, вали булып сайланганнан соң сөйли, и бәндәләр, мине сезгә вали итеп сайладылар. Мине сезгә хуҗа итеп сайладылар. Әгәр дә мине изгелектә, дөрес юлда күрсәгез, сез миңа ярдәм итегез. Әгәр дә мине изгелектә, дөрес юлда күрсәгез, сез миңа ярдәм итегез. Әгәр дә мине күрсәгез бозык эштә, яман эштә, сез мине тотыгыз, кулымнан тотыгыз, диде. Шуның өчен, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, бүгенге көндә ни замананы, ни түрәләребезне сүгергә хакыбыз юк. Әлхәмдүлилләһи раббил аламин, иртә белән уяндык икән, безнең тыныч кына һавабыз өстебездә. Ашарга ризыкларыбыз җитәрлек. Нинди теләсәң, ризыкларыбыз бар. Холодильникыбызны ачсак, әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, ашказаныбыз авыртырлык анда ризыклар тулып ята. Шуның өчен күбрәк шөкранабызны кылырга кирәк, мөхтәрәм газиз кардәшләр. Тагы да шуны әйтәсем килә, Аллаһ субхана ва тааля безгә шушындый мөмкинчелекләр бирде. Менә мин 13 ел мөфти булдым, аннан алдын Бухараларда укыдым. Аннан алдын бер 40-50 ел элек, әле 11 яшьлек, 10 яшьлек егет булып, бала булып йөргән вакытта Казаныбызда бер генә Мәрҗани мәчете бар иде. Бөтен Татарстаныбызда 17 мәчет бар иде. Бүген Казаныбызның үзендә генә 70 тән артык мәчет бар, Татарстаныбызда 1500 мәчет бар. Бу түгелме нигъмәт? Бу түгелме бәхет? Кайбер мосылман илләрдә, кайбер гарәп илләрендә дә менә шушындый бәрәкәтне күрә алмыйбыз, шушындый рәхәтлекне күрә алмыйбыз. Шуның өчен дә, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, шушы нәрсәгә без шөкрана кылырга тиешле булабыз. Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва сәлләм үзенең сахабаларына әйткән вакытта саубуллашу хаҗында булсын, башка төрле вәгазьләрендә булсын, иң беренче үзегезне хисап кылыгыз диде. Хасибу анфусакум кабла ан тухасабу. Иң беренче үзегезне хисап кылыгыз, отчет бирегез үзегезгә диде. Менә ел үтеп китте. Яңа ел килеп җитә. Мөхәррәм ае килеп җитә. Гашура бәйрәмнәре килеп җитә. Ураза тота торган айлар, әйе, нәфел уразаларны, сөннәт уразаларны тота торган айлар килеп җитә, мөхтәрәм җәмәгать. Әйе, ничек итеп Рамазан аенда без фарыз итеп тоткан шикелле, шушы пәйгамбәребезнең сөннәте итеп, шушы Гашура көнне һәм дә башка төрле дүшәмбе һәм панҗишәмбе көнне ураза тотсак, тагы да шушы айны хөрмәтләгән булабыз. Тагы да, мөхтәрәм газиз кардәшләрем, шуны әйтәсем килә, Аллаһ субхана ва тәгалә Коръән Кәримдә әйтә, Атиуллаһа ва атиур расул ва улил амри минкум. Аллаһыга итагать итегез. Аллаһыга итагать итегез. Әйе, иң беренче Аллаһыга итагать итегез. Ва атиур расул, пәйгамбәребезгә итагать итегез. Аллаһыга итагать иткәннән соң, пәйгамбәребезнең сөннәтенә ияргәннән соң, ва улил амри минкум, үзегезнең арагыздагы сайланган хуҗаларыгызга, түрәләрегезгә итагать итегез. Әгәр дә шушы хуҗаларыбызга, түрәләребезгә, үзебезнең сайланганнарга итагать итмәсәк, ул вакытны нәрсә була? Ул вакытны хаос була. Ул вакытны бәрәкәт китә, тынычлык китә. Һәрбер кеше үзенчә эшләргә тырыша да и хаталана. Нәрсә килеп чыга? Җәнҗал чыгып килеп чыга, аның артыннан сугышлар килеп чыга. Бүген әгәр дә телевизордан карасак, радионы тыңласак, интернетта карасак, тегендә сугыш, монда җәнҗал, монда үтергәннәр, монда мөхаҗирләр, монда шулкадәр тынычсызлык, тегендә су баскан, монда җир тетрәгән. Әлхәмдүлилләһи раббил галәмин, шушы нәрсә юк. Шуның өчен дә без нишләргә тиеш? Без үзебезнең түрәләребез өчен дога кылырга тиеш. Нәрсә дип дога кылырга тиеш? И Раббым, аларга тәүфик бирсәң иде дип дога кылырга тиеш. Вә улил әмри минкум үзегез арагыздагы булган түрәләрегез өчен дога кылыгыз диде пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям. Аллаһ Тәгалә Коръән Кәримдә фа ин таназагтум фи шайин фаруддуху иля Аллаһ. Әгәр дә бер әйбердә сезнең низаг булса, спор булса, нәрсәдер аңламаган әйбер булса, ул вакытны Аллаһ Тәгаләнең Коръәненә, пәйгамбәребезнең хәдисенә кайтыгыз, диде. Һәм бүгенге көндә, әлхәмдүлилләһ, түрәләребез дә бүген җомгаларга, гаетләргә, ифтарларга, менә шушындый корбан мәҗлесләренә, шушындый мәрасимнәргә йөриләр. Без алар өчен дога кылырга тиеш. Дога, гыйбадәтнең җелеге. Дога, мосылманның коралы. Безнең бүген кулыбызда әллә ни корал юк. Иң зур корал ул да булса нәрсә? Ул да булса дога. Дога кылган вакытта нәрсә дип дога кылырга? Иң беренче үзебезгә тәүфик дога кылырга тиеш. Аллаһ субхана ва тәгаләдән иминлек, сәламәтлек, әл-афия, сәламәтлек сорарга тиешле, иминлек сорарга тиеш һәм үзебезнең түрәләребезгә без тынычлык сорарга тиеш. И Раббым, шушы түрәләребезгә тыныч эшләрендә уңышлыклар бирсәң иде. Мәчет мәхәлләләребездә, мәдрәсә шәкертләребезгә хәерле дәвамнарын насыйп әйләсәң иде дип Аллаһ Тәгаләдән сорарга тиеш. Җомга көнне, бигрәк тә җомга көнне, җомга көнне бер сәгать бар, диде пәйгамбәребез. Сәгать дигән сүз ул бер мизгел. Какое-то мгновениеме яки минутмы, сәгатьме, җомга көнне бәндә әгәр дә Аллаһ Тәгаләдән сораса, Аллаһ Тәгалә ул бәндәнең догасын беркайчан да кире какмый, кабул итә. Бәлки ул минбәрдә имам басып торган вакыттыр. Нинди яки ул җомганың актык көнендәдер, яки ул атна кич көнне ахшамнан соң җомга кергән вакыттыр. Нәрсә генә булса да, җомга көнне без күбрәк гыйбадәт кылырга, җомга көнне күбрәк Коръән укырга, Пәйгамбәребез саллаллаһу алейһи вә сәлләмгә салават әйтергә һәм дә тәүбә кылырга тиешле булабыз. Аллаһ Тәгалә һәрберебезнең дә догаларыбызны кабул кылса иде. Илләребезгә, көннәребезгә Аллаһ Тәгалә хәерле иминлекләр, тынычлыклар бирсә иде. Тәүфиксызлыкта, динсезлектә йөрүчеләргә Аллаһ Тәгалә күңелләренә һидаят нуры, иман нуры, ислам нуры насыйп әйләсә иде. Төр җөмләбезне төрле бәла-казалардан, хәвеф-хәсрәтләреннән, бала хәсрәтләреннән, сугыш афәтләреннән, ачлык хәсрәтләреннән, башка төрле зәхмәтләрдән Раббым җөмләбезне дә сакласа иде. Әйе, шуның өчен дә дога кылырга тиешле булабыз. Аллаһ Субхана ва Тәгалә илләребезгә, көннәребезгә хәерле иминлекләр, тынычлыклар насыйп әйләсен. Яңа килгән елыбыз, яңа килгән елыбыз бәрәкәт белән, иминлек белән, һидаять белән килә торган еллар булса иде. Мөхтәрәм газиз кардәшләрем, менә шушы мәхәлләгә килгән саен күңелләребез сөенә, шатлана. Нинди күркәм мәчет, нинди күркәм оешма. Күпме кеше монда килә, монда сәламәтләр дә, монда зәгыйфьләр дә, монда яшьләр дә, монда картлар да, менә монда тормыш дәвам итә. Кемдер монда килеп тә, ниндидер тәэсирләнмәсә, күңеле йомшармаса, ниндидер тагы да катып, каты беткән, таш булып беткән бәгырьләре әгәр дә йомшамаса, ул, димәк, ул кешенең иманы зәгыйфь дигән сүз. Шуның өчен шушы мәхәлләне, шушы оешманы алып баручыларга да Аллаһның рәхмәте яусын. Күпме өлеш кертәсез, күпме Татарстанга гына түгел, Россиягә генә түгел, хәтта дөнья күләмендә күпме эш алып барасыз, күпме кешеләрнең догаларын аласыз. Шуның өчен рөхсәт итегез үземнең исемемнән һәм дә үзебезнең мәхәллә исеменнән шушы оешмадагы эшләүче кешеләргә үзебезнең рәхмәтләребезне белергә. Аллаһ Субхана ва Тәгалә ишеткәннәребез белән гамәл кылырга насыйп әйләсен. Илләребезгә, көннәребезгә Аллаһ Тәгалә хәерле иминлекләр, тынычлыклар бирсен. Киләчәк яңа ел 1441 нче ел җөмләбезгә дә мөбарәк булсын. Ва ма тауфикый илля мин гиндиллаһил галиил газыйм.